Мин юлыбызны республикабызның көньяк-көнчыгышына чыгышына дәвам итәм. Әлмәт районы үзенең җир асты байлыклары белән генә түгел, гасырлардан килгән тарихы белән дә бай дип сөйлиләр. Ли иксез-чиксез идел киңлекләре белән сокланган, матурлыкны югары Слан тауларының иң бик ноктасыннан күзәткән арада, мин Чулман елгасы буйлап республиканың иң түренә, борынгы мәдәниятләр тукталышын, мәҗүсилек йолалары урыннарын, йолдыз ныгытмасын өйрәнергә китеп барам. Моның өчен тугратын тагын да кечерәген алмаштырырга туры килде. Монысы исә иң аулак почмакларны, чакыр-чакырларны да теләсә кайсы һава торышында җилдереп кенә узарга тиеш. Республикабызның шигендә урнашкан Әлмәт шәһәренә юл алам. Әлмәт сүзен ишетүгә һәр кешенең күз алдына җәйрәп яту чокырларда бер-бер артлы тезелеп киткән нефть каланчалары. Сәнәгать үзәкләрендә нефть һәм газ җитештерү килеп баса. Тик моның белән генә чикләнми икән әле. Бу төбәк үз эчендә әллә никадәр табышмаклар яшерә. Бүген аларны бергәләп яшәрбез. Здравствуйте. Исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сезнең белән ниһаять якыннан танышуыма шатмын. Менә Казаннан ерак юлларны үтеп килеп җиттек. Татарстаныбызның көньяк-көнчыгышы турында, Әлмәт шәһәре хакында күбрәк беләсебез килә. Ниләр белән бүген танышырбыз икән? Кайсы истәлекле урыннарны үз күзләребез белән барып күрербез? Бу җирләр үзенең ресурслары, җир асты байлыклары белән бай икәнен беләбез. Тарихының әһәмиятлелегенә дә төшенәсебез килә. Бик рәхәтләнеп күрсәтербез. Шулай итеп Зәй елгасына юл алдык. Бу урыннарга кешеләр таш гасырда, неолит чорында ук килеп урнаша башлаганнар. Борынгы авыллар биредә адым сайын, күбесе алар борынгы цивилизацияләрнең башлангыч ноктасы да булып тора. Бу районда актив рәвештә нефть чыгарылып, күп кенә археология һәм тарих һәйкәле юллар, тырба үткәргечләр белән җимерелгән булса да, кызыксынучан күзәтүчеләр биек үлән арасыннан борынгы авылларның эзләрен күрә ала. Мы находимся сейчас на территории памятника археологии. Без хәзер археология һәйкәле территориясендә басып торабыз. Беренчесе Зәй Чишмә җирлеге, ул күп катлы һәйкәл. Монда кешеләр берничә тапкыр урнашып карый, чөнки урыны яшәү өчен бик уңайлы була. Шуңа да борынгы кешеләр бу урынны үз иткән дип әйтә алабыз. Иң беренче кешеләр безнең эрага кадәр 3нче меңьеллыкта килеп урнаша. Ул һәйкәлнең беренче каты булып тора. Димәк, вакыйгалар инеолитта ук барган, ягъни таш гасыр бакыр чорына күчкән вакытларда дип аңлау кирәк. Аннары инде безнең төбәкләргә, безнең Әлмәт районы җирлегенә бу урыннарга кешеләр бакыр гасырының ахырында тыгызлап килеп урнашканнар. Аларны без бура археологик мәдәниятен йөртүчеләр дип атыйбыз. Бу мәдәният безнең республика территориясендә бик киң җәелгән. Шунысы аеруча да кызыклы. Һәйкәл инде берничә тапкыр казылган. Бура археологик мәдәниятенең 2 торак йорты өйрәнелгән. Мисал өчен, без хәзер басып торган урында нәкъ менә бу төштә безнең тарафтан өйрәнелгән беренче торак йорт урнашкан иде. Без аны шулай атап йөрттек тә. Йорт дини йолалар башкарылучы урын булган, аның төньяк-көнчыгыш почмагында культ объекты табылган. Бура мәдәниятен йөртүчеләр индария халкы булуы мәгълүм. Аларның дине буенча төньяк-көнчыгыш як үзенчәлекле урын санала. Үлгән кешеләрнең дә башын шул якка яткырып җирләгәннәр. Торак йорттагы культ объектына әйләнеп кайтсак, шул почмакта чокырлар булган. Күрәмсең, анда алар түбән дөнья алаларына табынганнар. Түбән дөнья куркыныч, караңгы, вафат булганнан соң китә торган урын. Шыкырга ашамлыклар, башка төр бүләкләр куйганнар, сөякләр дә калган әле. Ни куелганы аңлашладыр дип уйлыйм. Шунда ук тагын таш торган. Ул бүгенге көндә Әлмәт районының туган якны өйрәнү музеенда саклана. Шыкырлар берничә, торак йортны калдырып киткәндә, алар өстендә тагын корбан калдырганнар. Шунда ук күмелгән 5 елга кындызының скелетын таптык. Янәшәдә генә Бобровая елгасы аккан, хәзердә Зәйдә кындызлар яши. Практик кешеләр булганнар, күрәмсең, тиресен салдырганнар, казык тешләрен дә суырып алганнар, аларын тагын кулланганнардыр. Кындызларның түшкәләрен генә калдырып, чүлмәккә тагын күчтәнәчләрен өеп чыкырга салганнар. Ишек төбендәге чокырда шулай ук бер кындыз, күчтәнәчле чүлмәк таптык. Торак йорт үзе терлек тоту өчен хезмәт иткәндер багаен. Янәшәдәге икенче торак йорт анысы күпкә соңрак төзелгән булган, безнең эрага кадәр 2нче меңьеллыкның ахырындадыр дип фаразлыйбыз. Монысы инде Сускан болын мәдәнияте кешеләре төзегән. Бу торак җир өстендә торган, монысының янында да дини йолалар башкарылучы корылмасы булган. Янәшәсендә зур итеп ушак якканнар. Ләмнән төрле фигураларга охшатып ясалган эшләнмәләр табылды. Биредә дә күп күләмдә корбан китерелгән. Ерак түгел инеолит каберлекләре урнашкан. Кызганыч, ул җир сукалаган вакытта җимерелгән. Инде төньякка табарак китсәк, анда Имәнкискә археологик мәдәниятенең объектлары булган. Аннан арыда киткәч, эпохаларның финалы Тимер гасыр кешесенең калдыклары да бар. Ягъни Маклашеев археология мәдәнияте була инде ул. Үзегез дә күреп торасыз, борынгы кешеләр бу урыннарын да яратканнар. Сүз уңайыннан беренче торакта без бакыр һәм бронза кыю эзләрен, төрле эшләнмәләрен дә таптык. Якында гына бакыр руднигы булгандыр дип фаразладык.
Борынгы мәдәният һәм цивилизацияләр үсеше өчен бакыр шахталары иң мөһим шартларның берсе булып тора. Бакыр бар икән, димәк, көнкүреш һәм сугыш коралларын җитештерергә була. Зәй елгасының артык зур булмаган территориясендә археологлар бу кадәр күп торак урыннар, җирлекләр, мәдәниятләр табуда гаҗәп хәл түгел. Бакыр рудникларын эшкәртү 19 гасырның ахырына кадәр дәвам итә һәм биредәге таулар руды казучылар тарафыннан аркылыга да буйга да актарылып беткән. Кызганыч, бүгенге көнгә тарихның күп битләре инде онытылып өлгергән. Тау ягының бай фольклорын сирәкләр генә хәтерли. Авыл кешеләренең бик азлары гына якын тирәдәге тау битләрендәге шыкырларның әһәмиятен аңлый. Халык сакланып калган тау куышларын Пугачев восстаниесе белән генә бәйләп карый. Безнең күзәтү, өйрәнү дәвам итә. Борынгы авыл җирлекләрен калдырып, Әлмәт районының уникаль табигать һәйкәле булган Кәләй авылы янында урнашкан, чыгышы белән Карслы күл янына юнәлдек. Ул Акташ упкыны дип атала. Обвал земли. Карст катламнарында җир ишелү 1939 елның 5 августка каршы төнендә була. Бу көнне Кызылзәй колхозы колхозчысы Павел Ильич Пьяндин бу тирәдә җир сөреп йөри. Бер мәлне колхозның хисапчысы Агапов күз алдында юкка чыга. Җир убылып төшеп китә. Аны коткару өчен күп тырышып карасалар да, уңыш елмаймый. Хәтта водолазлар төшүдә нәтиҗә бирми. Агым шул кадәр көчле була ки, колхозчыны гына түгел, хәтта тракторын да таба алмыйлар. Башта убылган җир 4-5 метрлык кыя сыман була, аның тирәнлеген 50 метр дип бәялиләр. Вакыт узган саен упкын үзгәрә, су юлы да киңәя, диаметры да зурая. Күрәсезме? Аның ярлары һаман кыелып тора. Күл суының төсе дә, исе дә, тәме дә юк. Урыны белән тирәнлеге 28 метрга җитә. 11 метрлы урыннары да бар. Шыганагы тулысынча җир астында яшеренгән. Күлнең башлангычы кайда һәм кая кыя, бу турыда билгелеме? Билгесез, кызганычка каршы билгесез. Суын буяп та караганнар иде. Янәсе, буяулы су кайда килеп чыга, кыйган урыны шул була. Ләкин нәтиҗәсе булмады. Җир асты елгалары Каспий диңгезенә кадәр алып бара дип сөйлиләр. Кем белә? Карст бүрәнкәләре бөтен дөнья буйлап таралган. Альтернатив тикшеренүчләр аларның барлыкка килүен җир асты байлыкларында тупланучы водородның шыгарып ташлануы белән бәйли. Галимнәр исә упкыннар барлыкка килүнең сәбәпләрен җитештерү нигезендә дип таба. Кайсы як хаклы, үзегез хәл итәрсез, ләкин чыннан да җир астында исәпсез-хисапсыз су чыганаклары көн күрә бит. Алар нәтиҗәдә зур җир асты сулары, тау шарлавыклары барлыкка китерә. Җир астында бу кадәр байлык каян килә? Бу хакта кешелек иренәсе серләр күп әле. Ә мине исә безнең туган ягыбызның киңлекләре буйлап кабат юл көтә. Туган як борынгы цивилизацияләрнең эзе дигән сүз генә түгел, тарихын җирле халык кадерләп саклаучы кеше торак пунктларда әле ул. Юлыбыз безне Әлмәт районы читендәге Түбән Мактама бистәсенә китерде. Ни гаҗәп, археологлар биредә дә борынгы авыл җирлекләре калдыкларын тапкан икән. Бөек Екатерина чорында ук биредә күпер төзелгән булган. Бистәнең нәкъ үзәгендә шул әлегәчә сакланып калган. Авыл бик күптәнге, әйтергә кирәк, безнең чыганаклар буенча аңа ким дигәндә 300 ел булыр. Без хәзер аның тарихи үзәгендә басып торабыз. Иң кызыклы, әһәмиятле төп объектларның берсе булып шушы күпер тора. Нигә күпер дисезме? Екатерина II үз вакытында чагыштырмача прогрессив рәвештә юллар төзетү белән шөгыльләнә. Дөрес, ул вакытта алар юл дип түгел, юнәлеш дип кенә йөртелә. Ничек кенә булмасын, инде шул чорда Орынбур тракты төзелгән. Без сезнең белән шул Орынбур трактында басып торабыз. Күперләр дә булган, ягъни юллар әле төзелеп өлгермәсә дә, күперләрне кайгыртканнар. Чөнки су кишү, язгы ташларда юллар өзелеп аптыратканга күперләр төзегәннәр. Тагын менә биредә Орынбур трактындагы күпер төбендә диек, игътибар белән карасак, кайчандыр куелган иске имән нигезләрне дә күрә алабыз. Ә менә биредә берничә рәт төзелгән ташларны күрәбез. Алар бер-берсеннән аерыла. Үзебез туплаган мәгълүматлар буенча, менә бусы иң өскә өлеше. Бу ташны башкача кискәннәр, эшкәрткәннәр, шуңа аерыла да. Аннары өстәп өелгән өлеше инде башка йөзлек белән бара. Сүз уңайнан, бу таш үзебезнеке, Чупайныкы дип аталып йөртелә. Ә менә бу тар өлеше озак вакытлар шул килеш кулланылган. Аннары инде Совет чорында уң һәм сул якларына өстәп ныгытмалар да корганнар. Фондыбыз белән берлектә эшләгәндә, төрле дәүләт архивларында авылыбыз тарихын өйрәнгәндә документлар таптык. Араларында шушы күпер төзелү турында да 20-нче гасыр башындагы документ та табылды. Ягъни 1911 елда әлеге күпер чираттагы яңартып коруны кичергән. Аның сметасы да бар. Хисап кәгазе, проект карары, әлеге күперне төзү эшләре хакында бардыгы 42 битлек документ табылган иде.
Шунысы игътибарга лайыклы, Марат Нурович үзенең туып үскән бистәсенең тарихын фонды белән яңадан торгыза, тикшерү эшләре үткәрә. Әлмәт районы картасында истәлекле урыннарны берәмтекләп күрсәтеп чыга. Ә без кайчандыр мәчет торган урынга юнәләбез. Хәзер бу урында җирле халык тарафыннан куелган чупай ташыннан ясалган истәлекле билге тора. Истәлекле ташка килеп җиттек. Кайчандыр бу урында мәчет торган, әйдеме? Шулай ук архивларда табылган иске карталар нигезендә бу мәгълүматны без Самара архивында таптык. Шушы урында авылның тарихи үзәге булган. Менә хәзер без басып торган урыннар ул. Бу да изге урыннарның берсе, чөнки әнә теге каршы якта беренче мәчет урнашкан була. Ул 18нче гасырның ахырында төзелә. Агач мәчетме? Әйе, агач әлбәттә. Ул әле 20нче гасырның 60нчы елларына кадәр, ягъни Совет чорына тиклем сакланган да була. Ә без хәзер икенче мәчет урынында басып торабыз. Икенче мәчет 1904 елда төзелгән була. Ул якынча 30нчы елларга кадәр халыкка хезмәт итә. Аннары инде Совет чорында барлык дин культ учрежденияләре дә ябылып бетә. Бу мәчеттә искәрмә түгел. Ул да ябыла, соңра клуб сыйфатында кулланылуын дәвам итә. Биредә кино күрсәткәннәр, аннары китапханә итеп тә үзгәртәләр. Ахыр чиктә бөтенләй җимереп ташлыйлар. Шуңа да урынын саклап калу өчен шушы истәлекле билгене куйдык. Ташта биредә хезмәт иткән изге кешеләрнең исемнәре дә язылган. Тарихи һәйкәлләрдән табигать һәйкәлләренә. Сүз дә юк. Татарстанның көньяк чыгышның җәүһәре булып Чатыртау тора. Ул республикабызның иң биек ноктасы һәм Азнакай районында урнашкан кабатланмас табигать тыюлыгы. Республиканың халкы бирегә ял итәргә, көч тупларга, энергия балансын тулыландыру өчен килә. Биредә төрки телле халыкларның уникаль фестивале дә үткәрелә. Ул үзенә 5000-нән артык катнашучыны җыя. Бар тау башын парапланеристлар биләп алган. Гаҗәп тә түгел, тау башыннан искиткеч пейзажлар ачыла. Иң югары ноктада чакта үзеңне һава киңлекләрен иңләгәндәй тоясың. Дөресен генә әйткәндә, канатларны киң җәеп алга таба омтыласы, туган якның иксез-чиксез киңлекләрен иңләп сокланасы килә. Мондай объектлар Шихан дип атала. Бу дөрес булмаган формалы тау, өстендә плата. Безнең тавыбыз тагын үзенең тарихы белән дә данлыклы. Аның иске исеме Пугачевка. Бу 17нче гасырда үзенең фикердәшләре белән бергә Пугачев үтүе белән бәйле. Риваятлар буенча, ул бирегә тау кушлыкларына үзенең байлыкларын кашырган. Нәтиҗәдә байлыклар табылмаган, ләкин мәгарәләрдә бакыр тулып яткан икән. Бу бакыр ятмалары булган рудникка керү ишеге. 17нче гасырда биредә бакыр чыгарганнар. Атлар җигелгән олауларда руданы җибәргәннәр. Калган таш иемнәре, кирәкмәгән тау тыкымнары шушы тау итәгендә кала биргән. Без Неолит чорындагы борынгы кешеләрнең туктап тору урыннарын өйрәнгән Зәй елгасы янындагы кебек үк тауның иң эчке өлешендә бакыр шахталарының бетмәс-төкәнмәс лабиринты яшеренгән. Бакыр булган урында цивилизация үсеш ала. Без бу хакта инде беләбез. Таудан ерак түгел борынгы авылларның урыннары табылганы билгеле. Бакыр гасырының мәдәниятләре артефактлары моны тагын бер кат дәлилли. Әмма зур комплекслы археологик казулар ни кызганыч биредә үткәрелмәгән. Табылдыклар турында да документлар юк диярлек. Когда я была маленькая, татары... Мин әле кечкенә чакта татарлар бу тауны Чатыртау дип атап йөртәләр иде. Ә рус телле халыклар арасында Пугачевка исеме киң таралган иде. Мин Уразай авылында яшәдем. Безнең малайлар мәгарәләргә йөрделәр. Бер тапкыр гына да түгел, ә берничә. Тау Пугачевка дип атала дидем бит. Алар хәтта сугышчан хәрәкәтләр, көнкүреш кирәк-яраклары турында сөйләүче ниндидер предметлар табулары хакында да сөйләгән иделәр. Что-то там нашли, которые говорят о боевых действиях, о предметах быта. Мин инде кечкенә кыз буларак, әти-әниләремнең сүзенә каршы барып, үзем барып йөрмәдем. Аннар инде бәләсеннән баш аяк дигәндәй, көрө юлын күмделәр. Безнең малайлар да йөрүләрен туктаттылар. Ягъни биредә Пугачев гаскәрләре күпмедер вакыт тукталып торган. Аларның монда ял итү урыны булган дигән риваят дөреслеккә туры килә. Әйе, монысы һичшиксез шулай. Пугачев чыннан да монда басып торган. Шунысы аерым игътибарга лаек. Чатыртауга аяз көнне күтәрелгәндә дистәдән артык авылны күзләргә була. Чатыртау җиләкле урыннар белән тулы. Бирегә җир җиләге җыям дип каян гына килмиләр. Чатыртау кабатланмас тау. Монда энергетика да башка.
Татарстан язучылары һәм шагыйрьләре безнең районга килеп чыга калсалар, тау өстенә менү мөмкинлеген кулдан ычкындырмыйлар. Миңа калса, Чатыртауга менми калган, аннары шигъри юллар иҗат итмәгән бер генә татар шагыйре дә юк. Тауның гадәти булмаган кеше, гаҗәеп энергетикасы турында инде күптәннән белгәннәр. Инкыйлабка кадәр дә һәр елның язында бай кешеләр гаиләләрен дә алып бирегә очрашуга килүләре мәгълүм. Самаварлар, кирәк-яракларын алып җыелганнар. Миңа калса, сөйләшләре коммерция турында да булгандыр. Кәләшләр дә эзләгәннәр, кайчан туй итәкчекләре хакында килешкәннәр, шул рәвешле туганлашканнар. Бер сүз белән әйткәндә, әлеге урын элек-электән игътибарны үзенә җәлеп итеп торган. Чатыртау чын-чынлап уникаль табигать объекты. Ул бүгенгәчә серләр саклый һәм көч туплау урыны буларак дан тота. Биреге кабат-кабат әйләнеп кайтасы, юллар серпантины белән ләззәтләнәсе, иксез-чиксез кояшлы көнбагыш басуларына, бормалы елгалары, чип-чиста зәңгәр күлләренә карап сокланасы килә. Ләкин безнең сәяхәтебез дәвам итә. Юлыбызны көнбатышка таба барабыз. Биредә мәҗүсилек йолалары үткәрелгән урыннарны күрербез. Бөек Идел саклану чигеннән җилдереп узарбыз. Бормалары белән тирбәтүче юл мине куе урман эшеннән ачык террасага алып чыкты. Аның нәкъ уртасында зур булмаган авыл җәйрәп ята. Юл кисәк кенә аска төшеп киткәнлектән, үзем дә сизмәстән аякка бастым. Ләкин барысы да тәртиптә, ашыкмыйча гына чишмә буена төштем. Это село называется Старое Суркино. Әлеге авыл Иске Суркино дип атала. Риваятләр буенча, имеш, авылга нигез салучы Серке бирегә 9 улы һәм кызы Матрёна белән бергә килә. Улларның язмышы турында берни әйтә алмыйм, әмма кызның җирләнгән урыны биредәге мәҗүсиләр зиратында. Ул шушы зиратның хуҗабикәсе санала. Бирегә керү, куллану, нидер саклау эшендә аңардан рөхсәт алу кирәк. Рәхим шәфкатен алу өчен корбан да китерәләр. Тәңкәләр, баллы тәмтем, печенье кылдыралар. Серке үзе тумышы белән Казан читендәге Тяга авылыннан була. Авыл халкы арасында ул христианлаштырудан качкан дигән фикерләр йөри. Ул чырларда биредә куе урманнар гына әле. Урыны да аулак, үзегез күреп торасыз. Эш шунда ки, биредә күпчелек халык шукындырылмаган чуашлар. Алар элеккеге табигый динне саклап калган кешеләр. Хәзерге вакытта без йола үткәрү урынында басып торабыз. Нәкъ менә шушы җирләрдә аксакаллар тарафыннан марита үткәрелә. Димәк, бу урын изге, сакраль урын. Безнең артыбызда изге имән басып тора. Аңа түбән дөнья падишаһына, кирамәткә һәм рухларга китерелгән корбаннар эленә. По мнению некрещенных чувашей, Шукындырылмаган чуашлар фикеренчә, дөнья абыйлы энеле туры һәм кирамәт тарафыннан булдырылган. Югары Алла туры хөрмәтенә биредә дуга кылына. Шулай ук аның өчен ритуаль ботка әзерләнә. Әмма буларның барысына кадәр корбан китерү башкарыла. Жертвоприношение. Большое жертвоприношение. Язгы кыр эшләре тамамланганнан соң зур корбан китерү эшләре башлана. Ул инде июнь ахырында, гадәттә июньнең соңгы шимбәсендә була. Учук бәйрәме дип атала. Большое жертвоприношение. Учук? Учукның тамырлары борынгы дингә, зороастризмга барып тоташа. К зороастризму. Димәк, халык дөнья, табигать, урман, су, хайваннар белән гармониядә яши. Әйе, нәкъ шулай. Шукындырылмаган чуашларның иманы бар дөнья белән гармониядә булуга омтыла. Традицияләрен саклый белү татарстанлыларның уникаль сыйфаты. Үткәнен хәтерләмәгәннең киләчәге юк дип юкка гына әйтмиләр. Якташларыбызның гырыф-гадәтләрен кадерләп саклауы, үсеп килүче буынга тапшыруларын күрү үзе бер шатлык. Сәяхәтебезнең ахыргы ноктасы Бөек Идел дивары һәм Йолдызлы бастион. Республикабыз территориясендә әлегәчә йолдызлы ныгытмаларның сакланып калуы турында бик сирәкләр генә белә. Алар 18 гасырда Россия империясының саклану чиге буларак хезмәт иткәннәр. Бөек диварның озынлыгы 2,5 километр тирәсе. Ул бүгендә спутниклар төшергән фотосурәтләрдә әйбәт күренә. Ә мин исә Россия территориясендә сакланып калган иң көнчыгыш бастионга Кече Фельдшанисына килеп җиттем. Кечуйский фельдшанец — это часть оборонительной
Күйші фельдшаница, ул шулман арты саклану чигенең бер өлеше. Россия империясының шикләрен күчмә халыклар һөҗүменнән сакларга тиеш була. Әлеге территория элек аларның җәйге күчмә урыннары сыйфатында билгеле. Әлбәттә, хәзер биредә иркенләп йөреп булмавы аларга ошамый. Шуңа да әлеге шулман арты чик буе кырылмасы төзелә. Закамская засечная линия. Нәтиҗәдә кемнәрдән саклаган соң инде ул? Билгеле булганча, инде Ермак та Себер якларын яулап кайткан. Казан ханлыгы да юкка чыккан. Себер ханлыгы да юк. Кем калган? Нугай урдасымы? Татар-монгол иле дә күптән яуланган булган инде. Кемнән саклаганнар соң? Нигездә нугайлылардан, калмыклардан, алар вакыт-вакыт әлеге территориягә һөҗүм итеп торганнар. Ике төркемнәре барлыгы билгеле, атлы һәм җәяүлеләр. Җәяүлеләр төркеме әлеге сызык буенча уратып алырга тырышканнар. Атлылар төркеме алга китеп, барда тәртиптә микән тикшергән. Билгеле булганча, Татарстан Республикасында биредәге кебек йолдызлы бастионнар Самара һәм аннан арада төзелгән. Бер генә дә түгел, күп алар. Әйе, бу гадәти саклану кырылмасы. Фельдшанец алман теленнән кыр окопы буларак тәрҗемә ителә. Һәр 30 чакрым сайын шундый ныгытмалар булдырылган. Алар шушы чик сызыгын ныгытып торганнар. Монда археологик казулар уздымы? Бу чыннан да 18 гасырдагы кырылмамы? Әллә инде аннан да иртәрәк төзелгәнме? Кырылманың документлары бар, казып торының кирәге юк. Документлардан рәхәтләнеп укып була. Ныгытманың схемасы, тәртибе, төзелеше. Ныгытма туфрак иеме сыйфатында булганмы, әллә дивар буларак күтәргәннәрме? Туры пышмаклык формасында туфрактан ясалган ныгытма бу. Пышмакларында 4 манарасы да булган. Уртасында дары базы, аның чокыры бүгендә исән әле. Татарстаннан Әстерханга кадәр сузылган Идел буе диварының үлчәмнәре чынлап шакка тора. Аның озынлыгы 200 000 километрга кадәр җитә. Тикшерүче галимнәр фикеренчә, дивар көнчыгышка таба борыла. Төньяк Урал тау итәкләренә хәтле килеп җиткән урыннары да бар. Идел буе туфрак иеменең өлешләрен өйрәнгәннән соң, белгечләр аның биеклеге 5 метрга, киңлеге 70 метргача җиткәнен ачыклаганнар. Әмма туфрак иемнәре нык батылганга күрә, Идел буе дивары күпкә озынрак, киңрәк, тирәнрәк булуы хакында һич икеләнмәй әйтергә мөмкин. Борынгы туфрак иемнәренең төп табышмагы булып, аның төзелү вакыты тора. Бер төркем тарихчылар борынгы рус чорында төзелгән дисә, икенчеләре 18 гасыр вариантын җиткерә. Шәхсән мин үзем Идел буе диварын Идел буе болгарлары 9-10 гасырларда ук үз чикләрен саклау өчен кырганнар дигән фикердә. Язма чыганакларда әлеге дивар искә алынмый, ләкин 18 гасыр башында Петр I чикләрне ныгыту өчен яңа ныгытма төзергә буйру хакында мәгълүматлар бар. Әлеге ныгытма Идел буе дивары өстенә төзелгән. Шул рәвешле Идел буе дивары Шулман арты чикләрен саклау сызыгына әйләнеп киткән. Аның төзелеше 1732 елда башланып китә. Бүген Татарстан территориясендә 3 йылдызлы ныгытма күрергә була. Күйші фельдшаница, Минск һәм Ширмешән ныгытмалары. Әлеге бастионнарның 18 гасырда төзелүләре хактыр. Әмма элек сакланып калган туфрак иемнәре өстенә төзелүләренә шикләр юк. Идел буе дивары чигеннән узгач сорауларым тагын да артты, тагын да күбрәк киренәсе килде. Чыннан да, Татарстанның көньяк-көнчыгышы үз эченә бик серләр, табышмаклар саклаучы, кабатланмас урын. Киләсе тапшыруда Лия Кама тамагына юл ташак, анда Юрьев мәгарәләрен өйрәнәчәк. Татарстанда виноград үстерергә мөмкин генә түгел, кирәк булуын да аңлаячак. Ә мин сәүдәгәрләр шәһәре Чистайга юл тотармын. Биредә мине Болгарның борынгы шәһәре Жүкәтауның искиткеч тарихлары, 2нче Бөтендөнья сугышы гөрләгәндә эвакуация вакытында совет язучыларының биредә ни белән шөгыльләнүләре хакында хикәятләр көтеп кала. Күрешербез.